Шаатлык белән тойлы гына атланыя, багытлы гүнләр әлем белән атланыя. Ассаламу алейкум, бидә әлем видео студиясының юқорқы илле видео ялгыларына юритәләр тамаша башлаган мәхрәбан тамашачылар, анха шугын, ягъни 2023 елның 29 июль көне Төрәевләрнең Еген Нурдагамадан мамыш келне җәмәдән дәүләтле оҗогы бер аҗайып тойлы батыр әлетсәне. Бүген Еген Нурдагамадан мамыш келне җәмәдән мәхрәбан фәрзәнтләре Шырның диплом тойы Дәүләт оҗакта улы шаатлыга чагылган бетсене белән кечерәсе иде дә бүген Шерхан достымыз белән Байрам Улгәлнемәдән мәхрәбат фәрзәнтләре, сугыр огыллары Эмир ханның 1 яш тойы Төрәевләрнең һәм юрәге якын мәхрәбанын саларының гөршәвенә тойланыя. Белән шу икенче фортатта Давара хезмәтендә булган әлем топармадан һәм мәгъдаларның адыннан Төрәевләр бүгенге тойлы көннәр белән Twitter-дан кутлаяс. Шырынҗы гемедә диплом уттывасын яз. Эмир ханада 1 яш тойлар мөбарәк булсын яз. Мен келем нәгилетіп, орта барин қысылығын, шоуқын асманы қалдырдың Қаны достары! Алалы біз уақ! Еш кім бейін кетмелі де, дуын еш кім ятмалы де, Чансын еш кім қашмалы де, айдым керек мәселі де! Lezzetini duysamız Hiç kim beyin gitmeli de Duğun hiç kim yatmalı de Çansın hiç kim kaçmalı de Aydın gerekme mesele de Elin hiç yok Ha! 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 Ha